Plenum эшендә район ветераннар советы белән тыгыз элемтәдә эшләүче һәм халыкка хезмәт күрсәтүче бүлек мөдирләре, авыл җирлеге башлыклары һәм авыл җирлеге ветераннар советлары рәисләре дә катнашты. Төп чыгышны район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов ясады. Ул кыскача 2023 елда башкарылган эшләр белән таныштырды. Узган ел республикабызда милли материаллар һәм хөрмәтләр илебез күләмендә педагог һәм остазлар елы буларак билгеләнде. Әйтергә кирәк, игълан ителгән әлеге иҗтимагый чараларда ветераннарыбыз да бик күп катнаштылар. Район башлыгы Альберт Хуҗин өлкәннәргә район тормышында актив катнашулары өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Үзенең фикерләре белән уртаклашты. Сенатор бик зур рәхмәт сезгә. Менә монда безнең бөтен авыл җирлеге башлыклары җыелды, мин аларны специаль чакырдым, әйтәм, ишетегез, күрегез. Чөнки без бергә шулай итеп булган эшләгәндә генә без сезгә бик таянабыз. Как только безгә мәсәлән нидер ярдәм кирәк була, без тарафын ветераннарны искә төшерәбез. Пленум эшендә катнашучы өлкәннәр үзләрен борчыган сорау тәкъдимнәрен җиткерделәр. Һәр әйтелгән тәкъдим буенча фикер алыштылар. Район башлыгы сорауларга җавап бирде, тәкъдимнәрне кабул итте. Пленум шулай эшлекле сөйләшү, фикерләшүләр белән үрелеп барды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.